3 мектепнең 11 сыйныф укучысы Иван Шишкин укуда зур уңышларга ирешеп, Фәрдиев исемендәге премиягә лаек булды. Ул 7 мәртәбә төрле дәрәҗәдәге олимпиадалар җиңүчесе. Бу аңа илнең иң яхшы уку йортына укырга мөмкинлек бирә. За все школьные годы я участвовал. Мин уку дәверендә инглиз теле буенча унлап олимпиадада катнаштым. Әлеге олимпиадалар миңа сынауларсыз Мәскәү дәүләт университетының чит телләр факультетына укырга кергән мөмкинлек бирде, ди Иван Шишкин. Бу уку елы 47 укучыга уңышлы булды. Сәләтле балаларның уңышлары белән Разиф Кәримов кутлады. Сегодня приглашены сюда. Мин тантанада катнашучы укучыларны, аларның әти-әниләрен, укытучыларны чын күңелдән шушы җиңүләр белән котлыйм. Һәр тармакта югары квалификацияле, көндәшлеккә сәләтле белгечләр кирәк. Фән олимпиадаларында үзләрен күрсәткән бүгенге укучылар нәкъ шундый белгечләр булачагына шигем юк. Сәләтле балалар зәйнең киләчәге, безнең горурлыгыбыз, ди Разиф Кәримов. Укучыларның уңышында ата-аналарның да өлеше зур. Мы сегодня все вместе. Бүген без балаларыбыз уңышына куанабыз. Балаларыбызны яңа уңышларга канатландырырга чара оештырганнар өчен зур рәхмәт, ди Рәзинә Борһанова. Быелгы рейтинг буенча иң югары баскычта ирешүче дип 4нче мәктәп табылды. Укучыларга төпле бирим бирә Кече фәннәр академиясе педагогларының да өлеше зур. Педагогов Малой академии наук школе. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.